Yarışlar 10.000 kvadrat metrli pavilyonda uza. Ana kompetensiyalar sonu boyunca 35 meydançıqqa bölgenler. Bir de grafika dizaynerlari, sifra modelyerlari, kiber qo'rqinchsizlik boyunca bilgichlar. Qisqasi, barisi da kelajak hünärlari. Чемпионат qatnashuvchilar ham ekspertlarning ont aytuvindən başlandı. Торжественно клянусь судить честно и непредвзято. City fermerlik eng яңа компетенцияләрнең берсе. Егет-кызлар заманча технологиялар ярдәмендә бүлмә уртасында үсемлекләр үстерә. Бүген җиләк көне. Профессия довольно-таки интересная, она... Бу бик кызыклы һөнәр. Минемчә, бу өй шартларында үсемлекләрне тагын да нәтиҗәлерәк үстерергә ярдәм итәчәк, чөнки эш барышын автоматлаштыру үсемлекләр үсешен яхшырак карап торырга мөмкинлек бирә. Сетифермерство решает такие проблемы, как... Бу компетенция климатны исәпкә алмыйча да үсемлекләр үстерергә мөмкинлек бирә. Шушы махсус киштәләрдә шартлар тудырып, һәр нәрсәне үстерергә була. Катнашучылар саны күп булган тагын бер компетенция сәнәгать өлкәсендә робот техникасы. Җитештерүдә автоматлаштыруның барлыкка килүе роботлар белән идарә итә белгән кешеләргә ихтыяҗ тудыра. Бу компетенциядә Татарстаннан егетләр күп. Бу компетенциядә электрика буенча, физика буенча белемнәр кирәк, математика буенча белемнәр кирәк. Булай гомумән авыр компетенция дип әйтеп була инде. Өйрәнмәгән кеше моны әйтеп булмый, өйрәнергә кирәк. Еллар буе өйрәнергә кирәк моңа. Өмет итәм җиңәргә, Татарстанның данын күтәрергә. Татарстан җыелма командасы чемпионатта иң зурысы. Безнең республикада аның 53 кеше яклый, 42 эксперт та бар. Хотя в этом чемпионате не подводится. Төбәкләр арасында аерым урыннар чыгарылмаса да, безнең команда күп призлы урыннарга ия булыр дип өметләнәбез. Әлеге чемпионат 3-нче тапкыр уза, һәм инде 3-нче тапкыр Казан аны үзендә кабул итә. Так получилось исторически, что Татарстан у нас стал регионом-лидером, который... Татарстан IT кадрлар әзерләү белән шөгыльләнә торган алдынгы төбәк. Сезнең горурлыгыз Иннополис университеты. Анда элеккедән калган ышанычлы программалар буенча да заманчаларны файдаланып та белем бирелә. Мы очень много внимания уделяем цифровизации, а цифровизация — это люди, это кадры. Можно все построить, все купить, но людей надо готовить. И у нас целая программа, система работает, и мы искренне приветствуем всех представителей регионов, представителей сегодняшнего чемпионата с пожеланиями успешной и хорошей работы. Чемпионатта мәктәп укучылары, студентлар гына түгел, Татарстандагы зур оешма хезмәткәрләре дә катнаша. Ярышлар 4 көн дәвам итәчәк. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.